сериал турында bir-iki fikir әйтәм. Анда шул кадәр күп кеше үзенең илһамын һәм хезмәтен куйган. Бу сериал минемчә менә теге буыннарга 20-нче, 30-нчы, 40-нчы еллар безнең кемнеңдер бабалары, әбиләре буыны, кемнеңдер бөек баба әбиләре, кемнеңдер әти-әнисе буыннарына минемчә мәдхия булган бер әсәр булды бу сериал. Халык рухы, гаилә рухы бу сериалда бик шәп күрсәтелгән һәм ул безнең тормышыбызның нигезе бит. Моңа бәйле инде менә Хатип бабай әйткән сүзне мин дә куәтләп куйым әле. Югыйсә мин абсолютно не заинтересованное лицо. Чыннан да бу сериалны әллә Тукай премиясенә чыгарып карыйкмы? Режиссер эше өчен. Менә Шаяхмәт гаиләсе, Шаяхмәт хатыны, улы, килене Васфикамал барысында менә шушы яңа бер форматны чыгарып карыйкмы әллә дигән инде. Аны инде әлбәттә компетентлы кешеләр әйтергә тиештер. Ләкин мин үземчә инде бер оеткыч салып куйым дигән абсолютно не заинтересованный булып. Минем әти Тукай премиясын алган. Минем аласым юк, шуңа күрә миңа барыбер. Менә шул.